Тапшыруына дәвам итәбез. Бүген Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе эш сәфәре белән Кытайга килде. Монда Цзилин провинциясенең Чанчунь шәһәрендә икътисади хезмәттәшлекне ныгытуга багышланган вакыйгалар бара. Цзилин 24 миллион кеше яшәгән сәнәгать үсеше буенча алга киткән төбәк. Республика провинция белән уртак проектлар эзли, икътисади багланышларын да арттырмакчы. Кайсы тармакта хезмәттәшлек итәргә җыйналар? Сәфәр барышын Фәйрүзә Мәҗитова күзәтә. Казан белән Кытайның Чанчунь шәһәре арасы 5000 чакрымнан артык. Цзилин провинциясендә урнашкан. Ул исә илнең төньяк-көнчыгышындагы иң зур сәнәгать үзәге һәм авыл хуҗалыгы төбәкләренең берсе. Халкы 24 миллион. Рөстәм Миңнеханов бүген Совет очучылары истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәк салды. Шәһәр 1932-45 елларда Япония тарафыннан камап алынган була. Аны азат итүдә Байкал аръягы фронтының һава гаскәрләре катнаша. Башта 11 кешелек десант төшерелгән. Алардан соң Чанчуньга танк армиясе үтеп керә. Күп еллык оккупацияны Совет очучылары ярдәме белән туктаталар. Һәйкәлдә 23 очучының исеме бар. Русча һәм кытайча язылган. Кытайда Татарстан делегациясен кул чабып каршыладылар. Хезмәттәшлеккә багышланган түгәрәк өстәл утырышында катнашалар. Рөстәм Миңнеханов белгиләп үткәнчә, Татарстан Кытай белән уңышлы эшли. Для сотрудничества Татарстана и правительства Цзилин есть огромный большой потенциал. Следует вместе активно работать над его реализацией. Мы сегодня посетили два комплекса по производству автомобилей компании ФАО, конечно, очень впечатляет. Считаю возможным установление партнерской связи, в том числе и между нашими муниципалитетами наших регионов. Узган ел ике арада товар әйләнеше 2 тапкырга артып 3 миллиард долларга җиткән. Ростки Россия белән Кытай эшлекле форумы узган ел беренче тапкыр һәм Казанда үтте. Россия белән Кытай арасында дипломатик мөнәсәбәтләр урнашуга 75 ел. Республиканың 7 төбәк белән килешүе бар. Безгә кертелүче импортның 60% Кытайдан. Идет знакомство с провинциями, изучается передовой опыт. В Пекине действует торгово-экономическое представительство Республики Татарстан. Подписаны и реализуется соглашение с рядом китайских провинций, компаний и вузами. Хорошими темпами растет товарооборот между Татарстаном и Китаем. Среди конкурентных преимуществ нашей республики выгодное географическое положение, богатые природные и высококвалифицированные трудовые ресурсы. Рөстәм Миңнеханов провинциянең нефть химиясе, энергетика, фармацевтика, машина төзелеше, азык-төлек җитештерүдәге уртаклыкларын билгеләп үтте. Сәүдә министры Олег Коробченко проектлар турында сөйләде. Созданный новый проект «Атом». Бездә атом проекты бар. Кытай партнерлары белән берлектә электромобильләр җыябыз. Хәзер Кытайда җитештерә башлар өчен урын эзлибез. Ул сезнең провинциядә дә булырга мөмкин. Совместно с китайскими коллегами. Хезмәттәшлекне тагында арттыру теләге турында Татарстан рәисе Цзилин провинциясе губернаторына әйтте. Мы пока с провинцией Цзилин не работали, но у нас очень серьезные планы активизации наших контактов. Прежде всего, нам необходимо расширить, усилить работу наших бизнес-делегаций. Цзилин провинциясе губернаторы үз чиратында Татарстанның Россиядә иң алга киткән төбәкләрнең берсе булуын ассызыклый. Сезне провинциядә сәламләүемә бик шатмын. Кытай белән Россия арасында һәм дәүләт җитәкчеләре Владимир Путин белән Си Цзиньпин дуслыгын исәптә тотып, безнең хезмәттәшлекнең ныклы нигезе бар. Без сезнең илнең төбәкләре белән элемтәләрне арттыруга зур игътибар бирәбез. 2030 елга кадәр элемтәләрне берничә тапкыр арттыру бурычы тора. Рөстәм Миңнеханов губернаторны БРИКС илләре дәүләтләре башлыклары җыенына чакырды. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа гасыр.